Бакча артында агач үсеп тора иде. Шуның ниендә, агач эчендә прям Хуш. Менә шундый ниләр, менә шопшалар. Тычканнардыр инде. Безгә инде алар чыгарырга кирәк бит инде, үтерергә кирәк. Шул дымовушканы ясадык та инде. Таяк белән этеп төртеп җибәрдек. Ул где-то агачның төбеннән бер 3 метр биеклектә. Һаман төтенли дә төтенли, төтенли дә төтенли. Аңлап бетерә алмыйбыз. То ли булган тегене пластик һаман ни янып бетә алмый. Ага. Инде бер 2 сәгать басып карап торганбыз монысын ул әйбергә. Аннары инде олы абыйларны чакырырга булдык. Ул теге эчендә янгын килеп чыгып, яна башлады. Агач эче полный яна башлады. Шунда инде Кыямтдин абый дигән как раз аның өй артында үсеп утыручы агач. Үсеп утыручы агач. Сез, говорит, шәһәр балалары, каян гына, говорит, килеп чыгасыз, говорит, син кулларыгызны, башыгызны өзәргә кирәк, ди, говорит.